أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамнан сырык тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүгенге чыгарылышыбызга килгәндә, әлхәмдүлилләh, Татарстаныбызның Менделеевск районының мөхтәсибе, имам хатибы Ирек хәзрәт Нуриев. Ирек хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Hürmetli Lenar kardeşim, hürmetli mümin kardeşlerim. Allah Teala kabul kılsın şuşunda kilip, indi gıylem zekatlarınızı berüğünüz inşallah. Şulay tapşırığımız da oңышлы bulsaydı, faydalı bulsaydı bizden ömrün bütünümüz işinden. Hazret, biz bugün kübrek balalar terbiyesi turunda söyleşip ötərbiz. Elbette balalar temasına kirip gitsen, menimçe bütün psikologlarının, bütün врачларның яраткан темаларыдыр, чөнки һәр айның, хәтта ки әле үзенең кризислар бар, елның гына да түгел. Инде без шушы тапшыруда кайбер кичкенә мәсьәләләргә тукталып үтәрбез, иншалла, бәлки Аллаһ Тәала насыйп итеп, тагын бер күрешүләрне насыйп итәр. Хәзер беренче сорау, тәртипле гаиләдән чыккан тәртипсез балалар бар. Калган туганнары намазда, мисал өчен, бер туганы, мәсәлән, әйтик, гомер буе эше, хатынына кул күтәрә, сүгенә. Гаиләсе дини. Ул үзе менә шундый. Кай вакыт куркып та куясың, тәртипле дип үстергән балаң шундый юлга чыкса, буларны күреп, балаңны караңгы мөхиттән ничек йылып калырга икән дип уйланабыз. Андый хәлгә каласы килми дип язалар безгә. Һәм сорау бирәләр, хәзрәт, ни сәбәпле тәртипле гаиләдән тәртипсез балалар чыга? Һәм бер караганда, барысы да дөрес эшләнә бит, дини тәрбия бирелә бит дип язганнар. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Indi bu soruğa kelgan vaqtda bizning tegi tertip, terbiyeli bala o'stirish masalasida bundan Iroqdan biroz boshlaysam kela. Mana bugun Alloh Taolaning yurtlarında biz ko'ra olamiz bit endi ulkan buun, o'rta buun, sobilarni bütünüsü de Allah'a şükür meşitke yeri, көңіл şatlana. Meşitke kilgeç degin biz, ya imam yanına kireler bitinde alar zarlanalar, ya alar uzara bir-birsine zarlanalar. Mene bu zarlarını tınlap oturgandan soň gajayip şunday bir fikirge kildim. Allah Teala'ga biz şanabız, anın kitabına qarata şik bildirebiz. Ni için şulay dep aytam, bugungi kunni Kur'an'ni biz nичек kabul etemiz? Yani o ilkigi zamanlarda şuşu ilkigi zamanlarının taleplerine to'g'ri kelgan. Hozirgi zamanda bu elegi kitap kun qadag'ana to'g'ri kelmay. Ham andagı bulgan qissalarni şulay uq kabul etemiz, va'zlarni imamlarni şulay uq kabul etemiz. Ilk nичектир rahat bulgan, hozir bu bizga to'g'ri kelib bitmay. Ham biz bütünübüzdägi bugün haramda gana yaşaybız, ham başqalары. Kur'an o ölgenler için berilgen kitap түгел, şundan da isenler için berilgen konstitutsiya, ustav dip anı beyne indi har bir vağızda, har bir kitaplarda anı uqib bile alabız. Ham şunu tulısınca qalip, ham akıl bilen anlay bilirge kerek. Bu әлеге сорауга кайткан вакытта Кур'анда искә алына шушы 124 сызык 224 мең пәйгамбәрләрнең 25-се һәм шушы 25 пәйгамбәрнең Кур'анда искә алынган тормышларының аерым бер үзек тормышларыннан кисәкләр китерелә. Һәм бу әлеге кисәкләр Кур'анда төрле җиргә таралып беткән. Шуңа дагын Кур'анның тәрҗемәсен укыган кеше бутала башлай, нишләп монда кабатланды, тегендә кабатланды, монда кабатланды, хәзер башка турында әйтелә. Башка китаплар бит алай язылмаган, чөнки беренче бүлек, икенче бүлек белән, икенче бүлек, өченче бүлек белән бәйләнгән бит дип, монда бәйләнмәгән. Кур'ан башка принцип белән яши. Ул принципны гадиләштереп әйткән вакытта әйтергә була, улым, сиңа әйтәм, килен тыңла. Менә шуннан карыйбыз Adam aleyhisselam'dan alıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar
Адам алейхиссаламның шулай ук сыналышы булган инде. Ул сыналган Аллаһ тарафыннан уллары аркылы. Нух алейхиссалам шулай ук бала хәсрәте белән сыналган. Ибрахим алейхиссалам. Менә шуларга карыйсың да, аңлыйсың Аллаһ субханаху ва тааля кайбер чакны сыный читтәге кешеләр белән түгел, сиңа булган якын кешеләр белән. Шушы саналып узган пәйгамбәрләрнең алып китәсем килә сезнең игътибарыгызны Нух пәйгамбәргә. Нух пәйгамбәр ул сабырлык, ихтияри көчнең бик әйтик якты мисалы булып тора. Чөнки аның балаларыннан булган ул ир баласы Кинан исемле, һәм ул аны дингә чакыра, тәрбия кыла. Онытмаска кирәк, бу пәйгамбәр, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре, һәм шушы пәйгамбәрнең гаиләсендә була сүз тыңламый торган. Аллаһ Тәгаләнең диненә әйтик аяк куллары белән, дип әйтик, тырнаклары белән каршы торган баласы. Һәм менә монда Аллаһ субханаху ва тааля Куръанда бер кызык аят җиткезә безгә. Без бит инде телибез ничек? Без намазга баскан, Куръан укыйбыз, уразасын тотабыз, закатын бирәбез, хаҗын кылабыз һәм диннән эзлибез стабиль тормыш. Иштән генә шундый фикер уяна, менә мин намазда, минем тормышым гел тыныч барырга тиеш хәзер. Намазга кадәр булган тормыш белән чагыштырганда. Яхшырак булырга тиеш. Әмма Аллаһ субханаху ва тааля Анкабут сурәсендә безгә нәрсә ди? Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ахасиба ан-насу ай ютраку ай яқулу аманна ва хум ла юфтанун. Әллә сез кешеләр уйлыйсызмы ди? Иман китердем дә фитнәләнмәмме дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Сезгә кадәр булган кабиләләр, гаиләләр ди фитнәләнде. Ни өчен фитнәләнде? Аллаһ Тәгалә аңлата, فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَذِّبِينَ. Сезнең үзегезгә күрсәтер өчен кем сез? Менә шушы әйтик сыйратыл мустақим юлында, Аллаһка алып бара торган зур юлда Аллаһ Тәгалә әйтә, күрсәтәм сезгә кемнең кем икәнлеген. Я кәззәб, ялганчы ди, я ди шын кеше. Шуңа дагын без бала тәрбиясенә килгән вакытта монда аңларга кирәк, баланың әле бала дөньяга килмәгән, әле гаилә институты төзелә генә башлый. Ислам дине умман Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, шул баштан ук инде әйбәтләп җитди уйлагыз ди. Чөнки Куръанда килгән гомуми аят бар мәшһүр, ул бузык иратка бузык хатын-кыз, әйтик яхшы иратка яхшы хатын-кыз диелгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең бу әйткән сүзләрен җинтекләп безгә шәйләп авызга каптыра. Үзегезгә ди хәләҗефет изләгән вакытта аның нәсел җибенә, социаль дәрәҗәсенә, иманына, соңыннан гына ди аның гүзәллегенә, матурлыгына, тышкы кыяфәтенә карагыз дигән. Шуннан башлана һәм инде бала ана карынында барлыкка килгәч, тәрбия шуннан ук башлана. Бала белән сөйләшү, Куръан аятларын уку, халал ризык, булар бөтенесе һәм иң мөһиме шушылардан ул дуга. Ни өчен мин әвәле башта әйттем, Аллаһка ышанабыз, Куръанга шикләнәбез дип. Менә монда шундый кызык әйбер бар. Әгәр дәген Каһф сүрәсен ачсак, Каһф сүрәсенең төп геройлары ул тау мәгарәсендә бикләнеп калган яшь үсмер егетләр. Ягъни шул заманның мусульманнары. Карагыз, алар булмаганнар галимнәр, алар хафизда булмаган. Алар белгәннәр бер канунны, ул ла илаха иллаллаһ. Бетте.
Әмма шушы әлеге белемнәре аркасында алар шуны яхшы аңлаганнар, дуа фақат Аллаһка кылынган дуа гына коткара аласың. Һәм менә монда дагы без Аллаһ Тәгаләгә карата ихласи дугада булырга тиешбез. Ничек итеп? Раббым миңа имин, Аллаһка ихлас күңелдән гыйбадат кылучы нәсел бир. Ир баламы ул, кыз бала булсынмы? Дуга кылу. Шуннан башларга. Һәм монда килгәндә без бит теге тәртипле гаилә, менә без намаз укыйбыз. Әнишәп менә минеке алай килеп чыкты дигәндә, кайбер чакны шулай булырга мөмкин, ул үзебезгә без үзебезне тәртипле иттереп, үзебез тәртипле иттереп хис итәбез. Әмма асылда ул алай булмаска мөмкин. Мәсәлән, монда бик кызык сорау бирергә яратам инде мин. Менә без намаз укыйбыз. Намаз укыганнан соң аның кабул булуын Аллаһ тарафыннан каян белә алабыз? Һәм бу сорауны кайбер вакытла вагазларда әйткәндә кешеләр икеләнеп калалар. Аны ничек белеп булсын инде диләр. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соңыннан исә инде сахабалар, табигиннар, хәзерге көнне галимнәр, алар әйтәләр, әгәр дә намаз кабул булуын беләсең килсә ди, аның изен тану белү кирәк ди. Изен инде ул да булса иртәнге намазны укыганнан соң өйлә намазын уку теләге уяна икән. Икенче төрле әйткәндә, иртәнге намазны укыганнан соң сине изгелеккә тарту хисе барлыкка килгән икән, синең намазың Аллаһның рәхмәте белән кабул булган. Әгәр дә шушы әйбер юк икән, менә син укыдың, эшем бетте, Аллаһка шөкер дип сөйнеп йөрисең икән, Өстән төшерергә генә инде. Өстән төшердек, бетте. Монда мөшкилат бар. Һәм шуның өчендәге менә монда тәртипле балага килгәндә, бала балиглык яшенә җиткәнчегә кадәр аңа иң якын булган ике зат бар. Аны мәсәлән әйтик, бу фани дөньяга үзен багышлаган кешеләр аны әйтәләр бит инде, әти, әни ул үзенә күрә бала өчен фәрештә дип. Шул кадәр зурайтып күпәйтелгән менә бу әйбер ни өчен? Чөнки шуннан дагы ата-ана бала өчен үрнәк, мисал. Һәм әгәр дә бала күрә икән, менә әти белән әни намаз укыды. Һәм ниндидер бер көндәлек эш дәврендә әти әнигә җикереп кычкырды. Без аны үзебездә сизмәскә мөмкинбез. Ә бит Куръанда Аллаһ субханаһу ва тааля Әл-Ахзаб сүрәсендә нәрсә ди? Кешеләргә ди турыны гына сөйләгез ди. Дөресне. Но тормыш тәҗрибәсе шуны сөйли, әгәр дә турыны гына сөйли башласаң, сәнәкнең сабы гел сиңа гына төшә. Алай да булмый. 83-нче аятта Бакара сүрәсенең Аллаһ Тәгалә шуңа өстәп әйтә: "Кул лин-наси хусна", кешеләргә карата ди йомшак сүз белән сөйләгез ди. Ягъни турыны йомшак сүз белән генә сөйләгез ди. Һәм менә монда игътибар итәргә кирәк, кеше белән без кайчан йомшак мөнәсәбәттә. Әгәр дә безне юл хезмәткәре туктата икән, без бит аңа әгәр дә җикереп кычкырсак, ул нишли? Праваны алып калырга мөмкин. Шуңа дагы без анда Аллаһ Тәгаләнең бөтен булган 99 исем сыйфатлары белән ант итәбез, бүтән мин тизлегемне арттырмыйм дип. Әгәр дә безгә кешедән бер нәрсә дә кирәк түгел икәнлеген аңлаган вакытта без аеруча бик кырыс сөйләшә башлыйбыз. Менә монда дагы ничек? Менә без гаилә белән кибеткә кирдек. Кибеттә мәчеткә йөри торган бер кардашны күрдек. Аның белән теге ничек: "Ассаламу алейкум, кардашым, ничек хәлләрең?" Һәм соңында машинага гаилә белән калгач, син тагын бер усал, бер шайтанга үреләсең. Хәләҗ фәсри кем иде ул дигәч, сиңа нәрсә кирәк ул ди? Үз урыныңны бел дә тик кенә утыр. Син хатын, мин ир, бетте. Әмма моны бала бөтенесен дә сеңдерә. Шуңа да әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең китабына мөрәҗәгать итсәк, Аллаһ субханаһу ва тааля Нахл сүрәсендә бик кызык аят җиткезә. Әлеге аят яңгырый түбәндәгечә:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ينبت لهم به الزرع والزيتون والنخيل وأعنب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ayetning tarjimasi shulay. Alloh taolo aytadi, ul dey, sizga tufraqdan o'stirdi buday, kultur o'simliklari, zaytun va naxil, endi bu finik deymiz, xurma, va anab, vinograd, va min kulli thamarat, ham boshqa bo'lgan foydali bizning uchun bo'lgan yeşilçalar, fruktlar. Ham Alloh taolo aytadi, inna fi zalika la ayata. Haqiqatda shu oyatlarda bar kimlarga li qawmi yatafakkarun, aql, fikr yetuvchi qavmlar uchunday dars bor deb aytadi. Agar degan Qur'onni qarasak, Alloh taolo bik ko'p yerda suv misolini keltiradi, yomg'ir suvini. Ул мәсәлән анда әйтә, яңгыр суын индирдек, qurigan, үлгән җиргә һәм җир тирелде. Мәсәлән, шушы аятны дәвам итсәң, Аллаһ Тәгалә нәп-нәкъ шушыны әйтә. Соңыннан Аллаһ Тәгалә вахи турында сөйли. Һәм без ди Аллаһ үзенең сүзләрен яңгыр сыман иттереп, охшатып, әйтә, үлгән йөрәкләрегезне мин тирелттем. Нинди аят, нәрсә алабыз, нинди дәрес алабыз? Карагыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы әлеге әйтик Нахл сүрәсенең инде азагында әйтә: Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана. Шакыр Раббыңның юлына хикмәт белән һәм яхшы үрнәк, яхшы вагаз белән ди. Ничек моны китерергә хәзерге безнең бирелгән сорауга? Беренчедән әйттек, Аллаһ Тәгалә сынау турында әйтә. Сынауның асылы күрсәтә безгә кем икәнлегебезне. Чөнки беркем дә әйтми бит, мин мунафиq, мин хайван дип. Һәрберебез уйлый, миннән дә яхшырак кеше юк дип. Аллаһ Тәгалә шуның белән безгә үзебезне таныттыра. Менә син кем асылда ди. Соңыннан Кур'аннан укып белә алабыз, пәйгамбәрләрнең гаиләсендә дәген булган бузык бала, я бузык абыйсы, я бузык хатыны булган. Дингә каршы килгән. Демәк, ул пәйгамбәрләрдә дәген булган. Пәйгамбәрләр Аллаһка якын булган бәндәләр әле бу сүз турында бара. Һәм Аллаһ Тәгалә соңыннан әйтә, шакыр Раббыңның юлына хикмәт һәм яхшы вагаз күркәм мисал белән. Балага килгән вакытта, менә шушы әйтик, хәзер без әти әни булырга әзер. Менә бала туды. Балага хәзер без күркәм мисал булырга тиешбез. Бер-беребезгә карата мөгамәләдә ничек итеп эндәшәбез, ничек итеп әти эштән кайтып әнигә ярдәм итә һәм башкалар. Моны бала күрә, үсә, Әти эштән арып кайтса дагын, әнигә вакыт таба. Безнең белән кызыксына, безнең белән уйный. Чөнки күп очракта без үзебезнең мәшәкатьләребезне өйгә алып кайтабыз. Һәм шушы мәшәкатьләрне гаилә әһелләре өстенә бушатабыз. Аларның кәефләрен бозганнан соң тынычланабыз. Әмма Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Юк ди. Сез ди өйдә ди яхшы мөгамәләдә булырга тиешсез. Пәйгамбәрбез ди, арагыздан иң яхшысы булганы ди, ул гаилә әһленә карата иң гүзәл мөнәсәбәттә булганы. Мин инде теге шаяртып әйтәм, инде мәсәлән, мин әгәр дәген сезгә кунакка иртәгә киләм дип әйтсәм, өйдә нәрсә башлана? Кичкенә генә сугыш. Кичкенә генә сугыш башлана, нәрсә ди? Әйдә идәнне юырга кирәк, шелтәрләрне алыштырырга кирәк. Нигә һаман шалбар кимешә йөрисең, хәзер кунак килә ки инде ул шалбарыңны дигәч, бер мәлне ишеккә шалтырый.
ишекне ачалар Галиаскар Камал театр артистлары. Ассаламу алейкум, хәзрәт. И кадерле синчә куйдың әле ди. Димәк, яхшы назлы сүз китте чит кешегә, аңа кадәр булган авыр сүзләр китте якын кешегә. Менә шушы әгәрдәген тормышны анализлап карасаң, теге мин бит намаз укыйм, сүгенмим, ичмим, тартмыйм, әз булуын аңлыйсың. Әгәрдәген инде син шушы бөтен булган, саналып киткән әйберләрдә үрнәк икәнсең инде. Әүлия дәрәҗәсенә кадәр җиткән дәрәҗәдә шул кадәр яхшы икәнсең. Һәм бала шул вакытта хидаяттә түгел икән, карагыз, хәтта Нух заманында көймә инде суда, яңгыр ява, бөтен булган, гадәти булган әйләнә тирә су астына батып бара, кешеләр баталар. Инде тау өстенә менеп котылам дигән улы янына атасы килә һәм әйтә: "Улым, әйдә минем белән котылуга." Ахырга кадәр Нух алейхиссалам аның белән сабыр иде. Шукынсаң шукан инеп тә китмәде. Син миңа угыл да дип түгел, юк. Чөнки Нух алейхиссалам белә, Аллаһу Тәгалә нәрсә "Сумма ла тусалунна йаума идин ганин нагим." Һәрбер булган нимәт өчен мин сездән сораячакмын ди. Хәтта бер матур бер кыйса бар, аның иштәлеге матур. Ибраһим алейхиссаламны Нимрут патша ушакка тотып аткач, хайваннар дөньясында, кошлар дөньясында дагын борчылу күзәтелә һәм бер кош кичкенә томшыгы белән су ташый. Калганнар әйтәләр: "Эй мескен, син бит булай итеп ул ушакны сүндерә алмыйсың" дигәч, кыямәт көнендә Аллаһ сорагач, пәйгамбәрне ушакка аткан вакытта сез нәрсә эшләдегез дип, минем аклану булыр ди. Мин су ташыдым дип. Ә сез ничек акланырсыз, мин белмим ди. Менә монда дагы без беренчедән әвәле гаилә төзегәнче башта аны җентекләп өйрәнеп, соңыннан инде бала гаиләне никахлап матур иттереп башкарганнан соң халал ризыгын ашап, тормышыбызны Кур'ан өйрәткәнчә алып барабыз икән. Иң әвәле дуга, чөнки дуга җәмәгать тикмәгә генә әйтелмәгән, Аллаһу Тәгаләнең илчесе аны бик матур итеп әйтә. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ул мөэминнең куралы. Ул мөэминнең кралы. Шуңа дагын Аллаһ субханаху ва тааля аны Кур'анда матур иттереп әйтә: "Стаизу билlah фазкуруни азкуркум." Җаныгыз имин, тыныч булган вакытта, рәхәт булган вакытта мине искә алыгыз. Азкуркум, авыр вакытта мин сезне. Әмма менә шушы аңлатманы без урыны белән алыштырдык. 5 вакыт намазда булган мөселманнарга ул ничек кагыла? Исегезгә төшерегез. Авыр хәсрәтле вакытта намаз нинди иде? Һәм рәхәт вакытта укылган намаз нинди? Аермасы бар икән. Бу һичшиксез безнең тормышыбызга тәэсир итә. Инде теге Нахл сүрәсенең алдан әйтелгән зәйтун агачлары турында, бөтенес аның турында аңлатып кына китәсем килә. Аллаһу Тәгалә әйтә: "Шакыр Раббыңның диненә хикмәт белән." Менә бала туды. Хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Аллаһу Тәгалә әйтә: "Удуу." Аңлатып китәсем килә, бу Кур'ан һәм Кур'ан кыямәт көненә кадәр актуаль буласы китап. Ихтибар итегез, менә хәзер авылга килә Салават Закиевич. Ул үзенең концертына ничек чакыра? Матур баннер эленә. Һәм анда шушы билетларны сатучысы нәрсә, анда әкәмәт нык булачак матур концерт мәзәкләре белән. Әле ахыр чиктә Салават Закиевич үзе чыгып сезнең белән фотосурәткә төшәчәк. Ашатачаклар ди. Җитмәсә әле тагын ди үзләренә компакт дискын бүләк итәчәк. Хәзер без ничек дингә чакырабыз? Без ничек чакырабыз? Син басасыңмы инде намазга ди, басмасаң җәһәннәм бит инде сиңа дибез. Без сүгәбез, әле шундый 100 белән киләбез тегеләргә. Без реклама ясыйсы урынга динебезгә балага. Баланы куркытабыз җәһәннәм белән. Куркытабыз шайтан белән. Һәм бала дөресен генә әйткәндә Аллаһ Тәгаләдән генә түгел, шайтаннан күбрәк курка башлый.
Ул караңгыдан шайтаннар. Аннары үскәч, теге бер инде мисал гына әйтәсем килә, мәчеткә бер вакытны эшкерергә шифа сорап киләләр кешеләр. Ахыр чиктән кардәшләргә әйтәм, әйдәгез бергәләп эшкерик, рукия кылыйк дигәндә, юк, хәзрәт, без куркабыз диләр. Сүгенә башласалар, Аллаһтан куркмыйлар. Монда килеп чыга шайтаннан курку хисе. Менә монда дагы ничек иттереп баланы саклап калыйм бу әлеге әйтик афәттән дигәндә, аңларга кирәк шунысын: яхшы тәрбия, яхшы үрнәк, дуга. Һәм менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Уду иля сабили раббика", шакыр Раббыңның юлына ди. Аллаһ Тәгалә әйтми Куръанда "Уду иля раббика", шакыр Раббыңа дип әйтми, шакыр аның юлына ди. Һәм менә монда теге зәйтүн агачларына кайтасым килә. Ни өчен Аллаһ Тәгалә виноград, зәйтүн, хөрмә, арыш, бодай ларны саный? Ихтибар итсәк, шушы әйберләр ул безнең тарихыбызның тирән җиренә ул киреп китә. Менә антропологлар дип аталам инде ул. Тарихта алар әйтерләр, халыкның тулы бер цивилизация булып үсешендә җир эшкәртү тора. Җирне эшкәрткәннәр, бодай чәчкәннәр, байыганнар, шәһәр үскән, дәүләт булган, империя булган. Аллаһ Тәгалә әйтә үзенең сүзен яңгыр суы белән. Ихтибар итсәк, мәсәлән, шулук виноград, алма джунглида да үсергә мөмкин. Һәм монда бер кызык әйбер бар. Әгәр дәгем безнең теге татар галимнәребезне алсак, үзләре нинди әйтик титаннар булган бит инде. Ә балалары атеист. Балалары атеист. Үзебезне карыйк, исламга кадар булган тормышыбызны нинди генә гынах кылмадык бит инде. Һәм бер мәлне кылт итеп нәрсәдер башта ширтте дәген намазга бастык. Бу теге джунглида үскән алма кебек. Аллаһ Тәгалә нәрсәди? Минем рәхмәтем ди иңә ала шулай ди. Но шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, бу әлеге теге культура яшелчәләрен, менә бу агачларны минем сүзне ди, минем суны ди, сез ди җиткезегез ди. Канау ясап җиткезегез, сезнең эшегез шул ди. Балага дагын Аллаһ Тәгаләнең шушы әйтик кануни сүзләрен җиткезегез ди, хикмәт белән ди. Һәм мауизатул хасана, яхшы үрнәк, яхшы вагаз белән. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Ваҗадилһум биллати хия ахсану", хәтта алар белән сүзне көрәштерергә туры килсә ди, сүз көрәштергән вакытта ди, начарга яхшыны куеп ди, сүзне көрәштерегез. Ягъни теге бала әйтә: "Миңа сөйләмәгез намаз турында, ишетәсем дә килми намаз турында", капма каршы яхшыны. Һәм әгәр дәген кеше әзер түгел икән, менә бу "Уду бил хикма" дигәндә, шакыр хикмәт белән Аллаһ Тәгалә әйтә: "Калдырыгыз" ди. Әгәр дәген ул кабул итәсе килми икән, калдырыгыз аңа, тимәгез аңа ди. Бәлки ди син түгел аңа динне аңлатырга тиеш ди, башка бер кеше ди. Менә шуның белән теге йомгаклап әйтәсе килгән сүзем, без дингә кешене шакырга тиеш, без хикмәт белән шул ук балага. Һәм менә бу гаилә мәсьәләсенә килгән вакытта дагы без һәр даим әйдәкләп торырга тиешбез. Ягъни Аллаһның сүзләрен күктән яңгыр суы ничек тама, әйдәкләп торырга тиешбез, чөнки без белмибез кайсы сүзебез орлык булып аның йөрәгенә ятачак. Кайсысын истә калдырыймы? Әйе. Чөнки кешегә мәсәлән әйтергә була 10 мәртәбә 11-нчесе сеңергә мөмкин. Бу биттеге мәсәлән без сезнең белән кишер утыртабыз. Менә урынын билгеләдек, буразасын ясадык, сиптек, туфрак белән күмдек, шүбеннән кортларыннан арындырып торабыз, йомышатабыз, су сибәбез, иртә белән чыктык, бер нәрсә дә юк, тагын су сибәбез. Тагын да юк, тагын да юк, тагын да юк. Һәм
Без бит теге кулны төшермәйбез. Әй, моны шакырдым. Без толку моның белән дип. Нух алейхиссалам 900 ел шакырган. 900 ел шакырды Аллаһ Тәгалә әйтә, аннары кулыңны төшерде. Һәм бу мәсьәләдә Аллаһ Тәгалә әйтә, сабыр булыгыз ди. Инналлаһа ма'ас сабирин. Хакыйкатьтә Аллаһ сабырлар белән. Һәм кешене гаепләргә ашыкмагыз ди, баланы сүгергә ашыкмагыз. Хакыйкатьтә нәрсә ди, бик мөһим бер әйбер. Мин инде кайбер мөселманнарны харам полицейский диләр. Теге без тиз арада кешегә яратабыз әйтергә, бу синең бу әйберең харам, монсысы харам, тегесе харам, өченчесе харам, сакалың кыска син харам, ыштаның кыска синең харам, харам, бөтен җирдә харам. Карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Инна раббака, хакыйкатьтә синең Раббың, ва хува а'лама, ул белә, биман далла, кем адашкан, ан сабилихи, юлдан киткән, ва хува а'ламу бил мухтадин, кем ди, хидаяти юлда икәнен ди, мин беләм ди. Шуңа дагын бала мәсьәләсенә килгәндә без бөтен көчебезне куярга тиешбез. Үзебезнең тормышыбызны анализлап, шуннан да мин балага карата тулысынча игътибарлымы, аны шакыраммы, һәм ничек шакырам дингә, иң мөһиме. Чөнки кайбер вакытны без бас намазга, намазыңны укыдың әле син, бала аны кабул итә, җаза иттереп, мәхәббәт түгел. Ул теге мәҗүс, аннарысын менә шундый тагын бер шир бар, ул бездә ул мәҗүсилектән килә. Мәҗүсилектә шундый бер бар. Ягъни алар пут янына алып килгәннәр алма, һәм әйткәннәр, миңа кирәк кирпич. Һәм теге кирпичне әйткәннәр. Ягъни мин сиңа, син миңа бир. Аллаһ Тәгаләгә дә кайбер мөселманнар шулай ди. Мин сиңа намаз укыдым, бир миңа нормальный бала. Әмма Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Булмагыз ди, Бәну Исраил кавымы кебек. Чөнки Бәну Исраил кавымы шүлдә Муса алейхиссалам белән йөргән вакытта Аллаһ Тәгалә бирә, бит инде теге манны диләр битиме? Шуннан әсәдләр, безгә ди бу гадәти булган һәр көнне кабатлана торган ризык кирәк түгел, безгә кирәк ди кыяр, безгә кирәк помидор, безгә кирәк сарымсак, безгә кирәк суган. Ягъни без синең артыңнан иярдек, һәм безгә теге Мисырлылар яшәгән кебек тормыш кирәк булу аркасыннан ди. Ә безнең бер нәрсә дә юк. Ислам динендә башка принцип белән эшләнелә. Мәсәлән, әйтик, без кемнедер яратабыз. Гашыйк кемгәдер. Һәм бу гашыйк булган кешегә без бер нәрсә дә өмет итмичә аңа ризыгын пешерәбез, киемен юабыз. Без аннан өмет итмибез, безгә рәхәт аның өчен башкаруны. Менә монда дагын анализларга кирәк. Аллаһ Тәгалә менә миңа бирде шундый яшәеш, хәләҗефет бала, йорт, машина. Һәм мин рәхмәт йөзеннән намазымны кылам. Тегеләй түгел, мин сиңа давай менә намаз кылам, давай бир миңа машина яңа. Алай түгел, Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди. Кабатламагыз ди, Бәну Исраил кавымының хатасын дип әйтә. Һәм менә бу гаиләдә дәген бу принципны булдырырга кирәк. Инде калганын инде бөтенесе дәген ул Аллаһ Тәгаләнең кулында тора. Һәм инде мөмкин кадәр инде иншалла менә җавапны шундыйрак форматта җиткездем дип уйлыйм инде, менә шулай итеп аңлатасым килә шушы мәсьәләне. Монда хәзрәт бик җиңел генә күчеп була икенче сорауга да. Мин менә хәзер беренче сораудан шулай ук бер кызыклы фикерне генә искә төшерү тәсем килә. Әйтелде, менә мин бит инде эчмим, тартмыйм, ниндер гөнаһлар кылмыйм, нәрсәгә бу теге гаиләдә бәрәкәт юк дигәндә, үзебез үк әйтеп торабыз бит инде менә гөнаһлы гамәлләр кылмыйм, нәрсәгә юк теге. Ул булада гөнаһ, син булада эшләргә тиеш түгел. Теге это не показатель син яхшы кеше икән теге. Ул априори эшләмәскә тиешле гамәл. Бар синең эшли торган гамәлләрең. Менә син шуларны эшлисеңме? Монда шундый сорау тудыра алабыз. Ягъни мин үзем шундый сорау бирә алам, әгәр дә мәсәлән бәрәкәт булмаса, ни булмаса, син мәсәлән теге
әйтә аласың, мақтана аласың, ана бу гынахлар кылынмый. Юк, ул байда кылынырга тиеш түгел. Син тиешесен кыласыңмы әле? Менә теге шул сорауда бар, менә кызыклы момент булды сезнең. Һәм менә сез әйттегез, балага менә әйдә намаз укы, әйдә булай иттер дип, бәлки әйтергә кирәк түгелдер дип, икенче сорау шуның белән бәйле дә хәзрәт, баланы дин белән таныштыру нәрсәне башына тиешсең алайса. Ягъни менә сез әйткән вал мауидатул хасана, ул нинди хәсәнәтләр, нинди кызыклы насихатлар, кызыклы мисаллар, кызыклы үрнәкләр һәм әле монда сорауда биреп куйганнар хәзрәт, үзегезнең балаларыгызны ничек тәрбияләгез турында сөйләп тә китегез әле дип. Машалла. Инде менә монда яңадан кабатлап узасым килә. Баланы динне белән кызыксыну мәсьәләсендә беренчедән аңлатырга кирәк, Аллаһ Тәгалә ул теге җәзалый торган илаһ түгел. Ул мәхәббәт, наз иясе. Берсесендә менә шундый бер кызык әңгәмәгә тап булдым. Бер мөслимә әйтә, мин ди хәзрәт Рахман сүрәсен укыдым да, исламнан чыгып китергә булдым ди. Әйтәм, нигә? Ну бит Рахман ди, карагыз ди, нинди матур сүрә ди, Рахман. Аллаһ Тәгалә үзен яратучан, назлы зат итеп үзен әйтә бит ди. Әмма ди, анна ди, җәһәннәмдәге газап ди шул кадәр куркыныч итеп тасвирланган. Ничек ди шундый ярата торган ди зат ди, шулай иттереп кешеләрне газаплый ала. Шуннан да әгәр дәген Рахман сүрәсен укысаң, җәһәннәмдәге булачак газап кешеләрнең ничек иттереп интеккәне анда бик тәфсилләп бәйнә бик әйтик шундый куркыныч иттереп тасвирланган. Ничек иттереп кешеләр тиреләй казанда кайныйлар, кырыйда утның газабы әзрәк дип, аннан чыгып утка, утның кызуыннан яңадан юк, мондагы су җиңелрәк дип тиреләй кайныйлар. Ну соңыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә бу мөслимәгә дә әйттем, син ахырына кадәр укыдыңмы? Укыдым. Әмма аңламаган. Аллаһтан курыктыгызмы ди? Шуның өчен сезгә ди 2 җәннәт ди. Менә мин сезне куркыттым ди. Хәзер шуның өчен синде курку хисе булдымы ди? Шу ди, тынычлан ди. Сиңа 2 җәннәт дип тынычландыра. Менә ансысын ул аңламаган. Һәм менә монда да гына әйтәсем килә, бала мәсьәләсенә килгәндә, без Аллаһ Тәгаләне аның белән таныштырабыз, аның ничек ярата, ничек иттереп назлый, менә сиңа кул, аяк, күз бирелгән, әти, әни бирелгән дип. Һәм монда бик мөһиме тагын баланың дин белән таныштырган вакытта була матур китаплар укырга. Хәзер Аллаһка шөкер, безнең менә Рәхмәт Татарстан Җумһурияте мөселманнары дини назаратына безнең хөрмәтле мөфти Камил хәзрәтебезгә, аның тирәсендәге булган ярдәмчеләргә, мәртәбәле хәзрәтләргә төрле китаплар бар бала чагалар өчен. Алда укыгына. Ну китап ул 1, шәхси үрнәк ул 2. Теге без баланы китап белән генә калдырырга мөмкинбез. Укы улым Фил сүрәсен, бетте китте, Аллаһ акбар. Но бала китапны укый да, соңыннан карый, әтием ничек, әнием ничек. Алар ничек үзләрен тоталар. Шуңа дагын башта пәйгамбәребезнең мәшһүр хәдисе бар, ул әйтик 6-7 яшьтән инде намазга күндерегез, 10 яшьтән инде мәҗбүрләгез дигән бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк диндә көчләү ди. Шулай юк. Һәм булган хәл белән генә таныштырып китәсем килә, менә Менделеев җирлегендә бер мөселман гаиләсе 5 вакыт намазда, балалары дагы күп, машалла. Әтиләре әкәмәт нык кырыс. Бу әлеге җитмәсә, әйтик, иң өлкән бала гаиләдә тегеннән бала туып тора, бу балар өстеннән икенче әни, тәрбияче. Бу мискин кыз баланың ни җүнле бала чагасы, бала чагалык вакытындагы әйтик инде бала кара буздыра. Җитмәсә тегендә нәрсә? 5 вакыт намазыңны укыдыңмы? Яулыгын киясеңме? Уразаңны тоттыңмы? Ник калдырдың? Гел сүгү, гел тәнкыйтьләү, гел шундый мәҗбүрләү. Ахыр чиктә нәрсә килеп чыкты? Теге кыз мәктәпне бетереп
бу Казанга калага килгәннән соң яулыгын салды, шәшен кара төскә буяды, борынын тиштирде. Соңыннан әтисе хатасын аңладымы соң? Соңыннан чөнки аңлады. Соңыннан аңлады ничек икәнен. Мәйтәм, хәзер ничексең дигәч, хәзрәт ди, я ди, сейчас не особо давлю на нее ди. Менә монда дагын аңлатырга кирәк шунысын, баланың яулыкка, кыз бала булса, ул яулыкка мәхәббәтне кем бирә? Әнисе бирә. Һәм аңларга кирәк, анасы сөйли наз белән йомшак кына, нәрсәгә ул кирәк яулык. Ул теге җәйге эшсе вакытта бит инде ул рәхәт түгел бик яулыктан йөрергә, хиҗабтан йөрергә. Моны әни кеше матур гына әйттереп үз мисалында аңлата, күрсәтә, һәм яулыкны матур икәнлеген бирә. Менә матур. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, мин үз мисалымда гына китерәсем килә, дәү әнием урыны җәннәттә булсын. Элек авыл үйләрендә хәтерләсәгез, һәрбер авылның өенең менә бу түшәк, ятак дип әйтәбез инде, кровать өстендә болан белән пошилар төшерелгән ковер эленеп тора бит инде. Кичкенә генә мин шушы дәвәни белән бергә шушы ятакка, кроватька ятып, дәвәнием шушы әлеге сурәткә карап миңа әкият сөйләйде. Менә улым ди, күрәсең ди, әнә тигеннән дә елга алып килә, моны Аллаһ бирә ди. Ничек бирә? Кызык бит. Яңгыр суы белән бирә улым. Җир астында да сулар бар ди. Һәм моның бөтенесендә Аллаһ ди тәрбия кылып тора ди. Миңа кызыгы инде ул, ничек Аллаһ җир астына төшә микән дисең, аның анда скважинасы бар микән инде дим. Соңында менә бу поши буланнар ди. Күрәсеңме ди, әти булан ди, менә ана булан ди, кичкенә генә ди, кеше булан ди. Аларның бөтенесендә Аллаһ Тәгалә тәрбия кылып тора, Аллаһ Тәгалә аларны барлыкка китергән. Шулай итеп миңа әкәмәт нык кызык иде. Һәм аның кызык бер ысулы бар иде дәвәниемнең. Ул өйлә намазына килеп җиткәч, мине олы яктан кеше якка куып чыгара иде. Һәм элек өйләр битенең арасында пыялалы ишек бар, шуның белән ябып куеп, 2 сәгатькә бата иде. Миңа бик тә кызык иде, нәрсә ул анда укый. Һәм элек ул теге катыргыдан эшләнгән Хафтияк Шәриф китабы булган инде ул. Шушыны яулыгына төреп, үскә шкафка алып куя иде, һәм әйтә иде, улым ди, моны ди тәһарәтсез тутырга ярамый. Менә үскәч, акылың формалашкач ди, ягъни синдә җаваплык хисе барлыкка килгәч ди, мин сиңа өйрәтермен яме. Казаннан кайткан минем авый белән бер мәлне без моны күрдек, кая куйганын. Урындык куеп, моны үрмәләп менеп алдык. Ачтык. Ачкач та без көтәбез бит инде хәзер әкәмәт ниндидер бер сихри әйберләр барлыкка киләчәк хәзер дип. Укыйбыз. Ул кириллица белән язылган булса да, теге рушикәнне били бирде. Шуннан соң әй ачуланды ул безне. Әй ачуланды. Тәһарәтсез килеш тоттыгыз бит ди. Бу ди Аллаһның сүзләре. Нәрсәне аңлатасың ул дигәч, ул бәйнә-бәйнә сөйли башлады шуның белән. Һәм бер мәлне төш күрәгәндә инде минем янга килгәч, иртәнге чәй алдында дәвәни әйтә, улым ди, төшемдә ди аппак күлмәктә бер кеше килде ди. Һәм әйтте ди, Нурзия ди, озакламый аяк астыңнан ди шишмә бәреп чыгыр ди. Һәм тулысынча ди су савыгыны басырсың ди. Шактый вакыт инде мин Россия Ислам университеты инде ул хәзер институт, аларны тамамлап укыган вакыттан янына кайткач, мин моны төзәтә башладым. Бер мәлне күз яшьләрен тамызып елап утыра, улым ди шишмәм син булгансың икән бит ди. Менә шушындый мәхәббәт белән, наз белән баланы таныштырсак, Куръанның хушы аятларын, анда ул менә шушындый изге китап дип, анда менә шушындый берләр язылган, анда хәтта синең турында язылган дип. Менә безнең үземнең гаиләгә килгән вакытта, әлбәттә теге Җәлил хәзрәт аны әйтә инде, имам кеше түгел бит инде ул ди. Без теге үршергә тиеш түгел, йокларга тиеш түгел. Без һәрдаим теге телефон шалтырау белән сикереп торып чыгып китәргә тиешбез шундый кешеләр. Һәм кайбер вакытта имамнарның үз балаларына карата игътибары шул кадәр аз тия. Шуңа карамастан без үзебезчә тырышабыз инде һәм дуада кылырга, чөнки ул
Алла сакласын, бала хәсрәте бирүе. Мәсәлән, без үзебезнең, минем үземнең Аллага шөкер 3 бала, инде өлкәне белән, уртанчысы белән без һәр кич белән Куръан ятлыйбыз. Ничек иттереп, ул да булса, алар бит әлбәттә теге хәрефләрен әле җүнне башлы белмиләр. Кабатлау. Кабатлаганнан соңыннан җәннәт турында сөйлим тегеләргә. Телисезме дим, бер кашанда бетми торган мороженое турында дим. Ничек инде ул диләр? Һәр көнне яңа күлмәк киясегез киләме? Килә. Ул ничек була? Агачта үсәчәк киемнәр. Һәр көнне яңа. Һәм ниндидер бер яңа әйбернең хисен сизгәнегез бармы дим? Әйе, исе бар аның. Менә бу ис соңыннан бетә бу дөньяда дим. Әтигендә ул яңа әйбернең исе бер кашанда бетми дим. Һәм теге намаз мәсьәләсенә килгән вакытта без теге мәҗбүрләмибез. Теге намазга бас, ник басмадың түгел. Biz namaz укыган вакытта, намаздан соң безнең гадәт бар, ул тәмле әйберләр белән чәй эчү. Булар моны беләләр. Әти белән намаз укыды икән, өстәлдә булачак я шоколад. Шуның белән безнең янга килеп намаз укыйлар. Һәм ахыр чиктә менә бу минем зур кызым Сәгыйдә хәзер мәктәпкә кергәч, мәктәптә бит инде ул аерым бер культура, анда аерым бер дөнья. Ата-ананың дөньясы ул бер, баланыкы анда икенче дөнья. Һәм анда үзенә күрә бит инде кем беләндер, кемдер сөйләшми, кемдер дошман, кемдер дус, каядыр хыянәт бара, ялган, мәкер. Бер мәлне кайткач ул сөйләшми. Әйтәм, кызым, ишең минем ди әти менә монда авырта ди. Күкрәгенә күрсәтеп, монда авырта әти ди. Әйтәм, кызым, Аллаһ Тәгалә дим, шул кадәр сине нык ярата. Намаз укысаң дим. Но бит әле иле намазы кирмәгән ди. Әйтәм, хәзер өстәмә намаз иттереп ук, Аллаһ Тәгалә бит бер кашандагын юк дип әйтми дим. Сәҗдәгә кит дигән дим. Аллаһ Тәгаләгә зарыңны сөйләдем. Шуннан соң 2 рәкәгать намазын укыганда үй буенча сикереп йөри. Әти рәхәт ди. Хәтта моны бала чага сизә ала. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Менделеевск районының имам мөхтәсибе, имам хатибы Ирек хәзрәт Нуриев иде. Ирек хәзрәт, шуннан да менә бу теманы әйдәгез, киләчәктә дә дәвам итик дигән инде бер ният белән, теләк белән, дуга белән саубуллашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыр тапшыруы иде. Инде сорауларыгыз калган булса, аларны әлбәттә юллый аласыз безгә. Иншалла, инде алдагы тапшыруларда аларны юлларбыз. Сау булашабыз сезнең белән дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.